Исәнмесез безнең Көмеш кыңгырау гәҗитен яратып укучы дусларыбыз. Менә без бүген шундый WorldSkills уздырган роботлар бәйгесенә җыелдык. Әлеге бәйгенең бүген 4нче көне һәм әйтергә кирәк соңгы көне. Бүген безнең нәтиҗәләр билгеле булачак. Шулай бит, менә бер Ярчалыдан бер командабыз белән танышып узыйк әле. Исемең ничек була? Игорь Игнатьев. Игорь Игнатьев. Ага, яхшы. Димәк, син әлеге бәйгедә беренче тапкыр катнашасыңмы? Беренче тапкыр катнашасыңмы әлеге бәйгедә? Өченче тапкыр, әйме? Ага, ничек син әлеге бәйгедә ошыймы катнашуы? Бик ошый. Сез монда нәрсәләр белән шөгыльләнәсез? Роботлар белән, әйме? Менә өстәлдә бу нәрсә бу? Моның турында безгә тулырак сөйләп үз әле, пожалуйста. Бу безнең робот. Мы строили его вместе с моим напарником. Ага, напарнигыңның исемен әйтеп үз әле безгә? Искандер. Искәндәр. Димәк, сез бер командада 2 кеше. Әйе. Робот выполняет разные программы, которые я пишу, и собирает шарики и располагает их в определенной зоне. Вот он собирает объекты, и эти объекты располагает там в нижнем блоке, либо в высоком блоке. Вот. Димәк, бу робот нәрсәдә булса эшли алачак инде, әйме? Юк, шариклар җыячак ул безнең, шулай бит? Менә монда өстәлгә җибәрәсез дә сез аны? Һәм ул шулай эшли. Робот дөрес эшләсен өчен нәрсә эшләргә кирәк соң? Без мында бу столга барабыз һәм программаны табын ясыйбыз. Компьютерда программа ясыйсыз, әйме?